Капкаңны аччы, Сара дустым дим. Кем бар анда? Нәрсә кирәк? Мин ул разборкага килгән идем. Нәрсәгә? Синең, минем бакчадан синең якка кабак чыгып киткән ич. Китәме? Кайчан? Менә син күрмәгәнсеңдер бәлки. Дөрес түгелдер булмас малай. Әйдә әле, әйдә, әйдә әле. Ник син кабак урларга кердеңмени? Нишләп урлыйм ди? Ул бит минем кабак. Теге яктан бу якка чыккан бит ул. Кара әле, ул якта булса синеке булыр иде. Бу бит минем якка чыгып үскән. Шулай булгач, кабак минеке. Кара әле, ахирәтем, хәрәм ризык эчеңне тишмәсен мин әйтәм. Хәрәм түгел, минем үз бакчамда үскәч, нишләп хәрәм булсын? Бер дә хәрәм түгел. Ну, анысы, конечно, мин бу бер кабакка калмаган инде. Әмма дә ләкин җәй буе мин су сибеп үстергән кабак бит ул. Кара әле, үстерсә сон, син су сибеп үстергән карап миңа тияктан өстерәп чыгарып үстермәдем ич. Юк, бу кабак минеке. Әй, анысы синең бер кабагыңа калмаган инде. Ну, кабак минеке. Әйдә, бу сатулашып ятмыйк. Әнә мәдәният йортында чара була ди. Шунда киттек. Ул кабакны әйдә, әйдә, киттек. Дуслык бәлеше пешерәбез. Кайчан була ди? 14 көнне ди. Әйдә, Әйдә. әйдә алайса, әйдә. Тургай, тургай, мине көнләшә. Sana ул төнсез көндәшлек. Канатым юк аерылган. Кайда узды икән бу яшьлек? Канатым юк аерылган. Кайда узды икән бу яшьлек? Хөрмәтле тыңлаучыларым, мине Аша районы Кенәр авылына кабак бәйрәменә чакырдылар. Үзегез беләсез, быел кабаклар бик уңды. Кенәр авылының кабаклары шикарный кабаклар. Монда хәтта кәлүшләр эчендә чәчәкләр үсеп утыра. Менә ничек матур иттереп бизәгәннәр. Исәнмесез? Исәнмесез? Әйдәгез, рәхим итегез. Кенәр авылы халкы кабак бәйрәменә килгән. Исәнмесез? Үзегез белән таныштырсагыз иде. Исемегез ничек, апа? Фәния булам. Ничек кабаклар уңдымы быел? Нинди уңмаган? Җыеп бетерә торган булмады. Нишләтәсез соң ул кабакларны? Бозау ашый. Бозау ашый? Ә сезнең кабакларны кемнәр ашый? Балалар үзебез ашыйбыз, сок ясыйбыз. Кабаклардан нәрсәләр пешерәсез? Кабак бәлеше. Ә монда алып килмәдегезме? Менә бәлеш. Нишләп Әйдәгез, алып килмәсен? күрсәтегез әле, әйдәгез, әйдә, кемнеке? Рәмзия дә килер, име? Кибет арты Альфинур да килер. Әйдә, киттек. Кабак бәлеше пешерәбез. Юк, Менә минем исемем Наҗия. Наҗия ханым. Әйе. Сез Кенәр авылында Кенәр инде. авылында, Кенәр авылында менә хәзер инде 41 ел яшибез. Күрәм, бу кабак бәлеше. Әйе, кабак бәлеше бу. Бу бәйрәмгә алып килдегез. Бу бәйрәмгә алып килдем. Менә Яңа Кенәр мәдәният йорты зурлап кабак бәйрәме үткәрергә уйлады. Мин Шадалиева Дания. Дания ханым. Пенсионер. Менә минем монсы кабак чәчәкләреннән менә эшләнгән ризык. Клярдә дип атала инде, камырда. Кабак чәчәген башта эченә тутырасың, кишер, суган кыздырасың. Һәм мин монда стручковый фасольне башта пешердем дә, тоже шуны кыздырып салып карадым. Яңа төрле рецепт. Шуннан соң кләр өчен инде аласың күкәй, 2 күкәй, 2 кашык сметана һәм 4 кашык он. Шуны бик әйбәт блендерда изәсең дә, һәм менә шушыларны майда ике катында, ике ягында кыздырасың. Майы сеңгән булса, салфеткада майын аласың. Ә бу нәрсә? Анысы минем мармелад. Субханалла, кабактан мармелад эшләп буламы? Мармелад. 250 грамм кабакка, 250 грамм песок. Кабакны бик әйбәтләп пешерәсең. Шуннан ахырдан желатинны ясап куйган буласың да, желатинда болгатып, холодильникка куясың. Менә шушындый мармелад була. Күрәм монда Ә менә монысы тагын. минем кабак. Конечно, бу былтыргы кабак, кок. Быел, конечно, ясарга җитмәдем. Менә монысы кок. Кабактан я кок ясап Субханалла, карарга булдым. кок Бик ясап тәмле була була. кабактан. Ие. Е, менә кабакны Ә күбесе бит кабакларны малга ашатып бетерә, хайваннарга безнең ашата. малыбыз юк, шуңа күрә без төрлесеннән. Рәхмәт Кабак сезгә. суы да ясыйм мин аннан, кабак бәлеше пешерәсең. Бу безнең менә мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Фәрдия. Мин мәдәният йортының директоры булам инде. Менә шушы сезонны ачып җибәрәбез үзебезнең концертларны, кичәләрне шушы кабак бәйрәме белән ачып җибәрергә булдык. Безнең инде көзге уңышны җыеп алгач, ел саен шушындый бәйрәм үткәрелә. Бигрәк тә безнең өлкәннәребез, кабак бәлешләре, кабак бөккәннәре, шушы кабактан булган барлык ризыкны пешереп алып киләләр. Инде безнең максаты яшь буынга шушы бәйрәмне күрсәтү. Быелгы көзге уңыштан өстәл әзерләгәннәр. Нәрсә генә юк. Менә кабактан ниндидер ризык әзерләп куйганнар. Сорарбыз нәрсә икәнен, кош телен күрәм. Менә тәмләп чәй эчәргә исәпләре. Бу кабак бәлешенә нәрсәләр салдыгыз, сөйләгез әле, ничек пешерәләр Иң кабакны? беренче инде камыр куябыз инде. Шуннан соң инде камыр куябыз. Камыр куйганнан соң инде без бында дөге бүрттерәбез. Аннан соң вак кына итеп кабакны турыйбыз. Аннан соң инде әз генә йөзем җимеше салып җибәрсәк тә бик тәмле була инде менә. Без аны ул бер төрле баллы тәм бирә. Һәм инде барысын бергә бутап, шушы камырлардан җәймәләр җәеп инде без аның эченә атланмай салып, кабак бәлешен шулай иттереп тәмле итеп пешерәбез инде. Бик дулкынланабыз. Дулкынланмагыз, моны бик күптәннән бирле әзерләндек инде. Әле яңа мичтән чыккан Әле шулай генә бүген мичтән генә пешердек. Бүген пешердегез? Бүген иртән генә пешердек. Кабаклардан нәрсәләр әзерлисез? Без инде кабаклардан шул соклар әзерлибез инде, кабакның коймакларын пешерәбез һәм менә бәлешен бик яратып ашыйбыз. Кабак үстерү серен дә өйрәтәсе юк, барыгыз да беләсездер дип беләм. Ну, менә бер ни бар инде, нәрсә дип әйтим, кабак бер 20 сантиметр үскәннән соң мин башын өзеп алып җиргә тыгып куям. Ул кабак шул җирдән көч алып кабакны үстерәм. Мин даже былтыр 19 кило кабак үстергән идем. Ну, быел аның өчен бик тырышмадым инде. Кабак шуның белән күп булып үсә и эре була инде. Ә кабактан нәрсәләр ясарга була соң? Мин, например, мармелад ясыйм. Аннан кабакның чәчәкләрен беләсезме? Кулланасызмы? Кабак чәчәген, кабачки чәчәген. Менә алар бик файдалы. Ул иммунитетны күтәрә, организмны чистарта. Ул бик җайлы. Шул кабак чәчәгенең уртасында тешенке дип әйтәләрме? Шул тешенкесен, конечно, алырга кирәк. И кырыендагы лепестоклар бар, шуны аласың да, и эченә менә нәрсә үзегез саласыгыз килә. Мин монда, например, салдым. Кишер белән суган кыздырдым. Һәм стручковая фасоль белән, я, фасольне башта пешердем, аннан кыздырдым да шуның эченә тутырдым. И келәр ясар өчен 2 йомырка, и 2 кашык каймак һәм 4 кашык он. Шуны бик әйбәтләп блендерда болгаттым да, менә шунда үземнең шушы чәчәкләрне әйләндереп, майлы табада кыздырдым. Сыйланып кайтабыз, кунак булып кайтабыз. Милләт куәтле эшләгән, әзерләгән кешеләргә. Сауланып, тынычлыкка аермасын Ходай Тәгалә. Кабак бәйрәмендә шуның хәле тәмле ризык күрдем. Үзе татлы шундый, үзе шундый йомшак. Кабып карадым, авыз дәри. Сез ясадыгызмы моны? Бу нинди ризык, беренче күрәм. Үзем ясадым. Бу кабак тушенный, жареный дип әйтсәң дә була, шундый үзгәчә, үзенчә бер тәмле ризык. Моның ясавы шуның хәл тәмле. Бик җиңел. Ничек ясарга? Өйрәтегез әле безне. Моны кабакны турыйсың да, чистартасың да, телемләп-телемләп, шуннан шакмаклап турыйбыз да, шуннан табага салабыз да. Обыкновенный, әз генә тоз салып җибәрәбез. Шуннан соң бер кашык майонез салабыз да, кашык белән болгатабыз да, духовкага шалт тыгып куябыз. Ничә минутка? Где-то бер 15-20 минут. Әзер? Әзер. Кайткач та ясыйм. Үзе диетический. Моны ашасам бер кашын да симермисең. 10 сантиметрга ябыгасың. Әйтәм, күрәм шуның хәле, Әйе, Зифа менә. буйда сез кабак ризыкларын Гел шушыны гына ашап торам менә. Менә шуңа күрә шундый фасонда мин. Дусларым, менә өйрәткәнчә эшләп карагыз әле. Үкенмәссез. Шуның хәле тәмле ризык. Мин кайткач эшләячәкмен. Ашларыгыз тәмле булсын. Рәхмәт яусын. Менә нинди матур бакчалар, нинди матур бакчалар утырталар безнең авылыбызда. Нинди матур чәчәкләр, ничек матур иттереп яшелчәләр үстерәләр. Хөрмәтле дуслар, Кенәр авылында шуның хәле тырыш кешеләр яши. Менә мин Зихра апаларның йортында. Исәнмесез, Зихра апа? Исәнмесез. Әйттеләр, сезне бик уңган бакчачы дип һәм сез бик күп төрле чәчәкләр үстергәнсез быел. Әйе, бик үстерәм, балам, кызым алып кайтып бирә төрле сортлардан. Уже чәчәк вакыты бетте. Хәзер соң өлгерә торган чәчәкләр генә калып бара. Яздан башлыйм, караңгы көзгә хәтта шулар белән хозурланып, рәхәтләнеп яшим. Ничә төрле чәчәк үстердегез быел? Караганым юк, санаганым юк. Но бик күп, бик күп. Иң беренче китә тюльпаннар, аннан китә ирислар, аннан китә пионнар, аннан китә розалар, аннан китә башка төрле менә, аннан клематис ике төрле үрмәле менә. Белый облачко икенче кабатын ата башлады. Шуннан исемен белмәгән тагы бик күп гөлләр бар. Бархатцылар, ужас менә, сокланып туеп бетә алмыйм үзем дә. Сез чәчәкләрне кайчан үстерә башладыгыз? Ой, бик Гомер күптән буе инде. үстерәсезме? Бик күптәннән инде. Сез бу авылда туып үстегезме? Юк, мин монда килен булып төшкәнгә 40 ел. Ә янәшәгездә Бу кем? янәшә минем бик якын дустым Фәридә. Аның бакчасында тоже шундый хикмәт, анда да матурлык исең китәрлек. Белый облачко клематис икенче кабатын ата. Әнә зәңгәре бар клематисның. Менә монда үрмәле гөлнең икенче төрлесе бар. Бу инде менә минем өйдән чыккан тюльпановидный яран. Инде шул чәчәкләр утыра. Менә астралар быел что-то су сипсәндә шиңгеп бара. Менә бу ягында ирислар бар иде. Дельфиниум икенче кабатын чәчәккә берләнде. Бер ике көн китә минем розалар. Бусы кустовой бер кабат атып бетте, икенче кабатын ата. Монда тагын менә розалар. Бусы менә тагы кызым алып кайткан гөлләр. Булары менә. Исемен белмим. Тегесе тагы шул ук үзгәсе. Менә шушының икенче төрлеләре. Менә бу шушы чәчәкләр. Инде чәчәкнең матурлыгы бетеп килә. Сезне бүген кабак бәйрәменә чакырдылармы? Чакырдылар. Кабак алып барачаксызмы? Барабыз, Алла бирсә. Нәрсә әзерләдегез бүген кабак бәйрәме өчен? Бүген кабак бәйрәме өчен кабак ниләр әзерләдем? Бөккәне. Кенәр авылында гомер итүче Дания апа белән таныштырыйм әле. Дания апа. Субханалла, Дания апа, бигрәк матур уйныйсыз. Эй, матур инде. Бер репетициясез, бер репетициясез былай. Авылда бәйрәмнәр еш узамы? Еш уза, Аллага шөкер. Чакырып торалар, йөреп торабыз. 40 эшемне 40 якка ташлыйм да, йөгереп шушы клубка килеп бер күңел тынычлыгы алып китәм. Әйтегез әле, сез кайчаннан бирле кулыгызда гармун уйнатасыз? Ой, хәзер әйтәм, 23 яшьтә тотынган идем, 2 ел уйнадым да, 30 ел уйнамыйча тордым. Менә әле тагы 5 ел уйнадым. Хәзергесе вакытта алмашка сезгә гармунчылар киләме авылларда? Ничек яшьләр гармун аламы кулларына? Ансы кызганычрак. Яшьләр бик гармун алмыйлар. Гармун алсыннар яшьләр, өйрәнсеннәр яшьләр. Ул бит күңелләрне тынычландыра, җылата, җырлата. Үзе бер хәзинә бит ул баянда уйнау. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, Кенәр авылында яшәүче Әлфинур апа белән таныштырасым килә, ул шигырьләр яза. Исәнмесез, Әлфинур апа? Исәнмесез, матурларым. Ничек хәлләрегез, ничек тормышлар? Тормышлар бик яхшы, Аллага шөкер, алга таба барабыз. Әле кайчан гына менә Кенәрне э, шуның кадәр таралып бетте дип исәпләгән идек. Соңгы вакытларда Кенәр үсә, шул кадәрле матурлана. Шуңа минем күңелем тулып, бер көнне шигырь дә язып алдым әле. Шул шигыремне сезгә укып китәсем килә. Рәхим итеп тыңлагыз. Көннәр матур, тормыш яхшы. Гомер аты чаба туктамый. Еллары да хәтта сизелмичә, мизгел эчендә үк үткәли. Көннәр үсә, матурлана, яңа йортлар калкып чыгалар. Урамнарда асфальт, яңа мәктәп, клуб, мәчет, бакча, ул кибетләр, машиналар гөрләп торалар. Урамнарда чәчкә үстерәбез, кибетләрдән сөтне алабыз. Шуңа күрә үзебезне җәннәттә дип яшәп ятабыз. Эй, ахирәтем, өч көнлек дөньяда әчелешле булып ятмыйк. Матур итеп дус булып яшик. Бер кабакка калмаган бит инде без. Киләсе елга тагын да күбрәк итеп утыртырбыз. Шулай Синеке миңа, минеке сиңа үсеп тик ятсыннар. Уртак бәлеш пешереп тик ашарбыз. Аны менә нишләтәсең инде? Җәй җитсә тавыклар синең якка җөгерә. Инде хәзер кабагы. Ну, нишләтәсең бит инде бәхете. Дус булып, тату булып яшәргә язсын инде. Шулай Эй, булсын картаймыш инде. Амин, көннәрендә. җаным, Амин, амин шулай булсын. Әйдә бер дога кылыйк. Әйе.